Исәнмесез, кадерле дуслар. Каләмдәш мәктәбенең чираттагы дәресен башлап җибәрәбез. Бу дәрес татар прозасының жанрларына багышланачак. Татар прозасының жанр төрләре, аның юнәлешләре шулай ук бик кирәкле тема. Чөнки прозаик язучы нинди дә булса әсәрне яза башлаганда, аның формасы турында уйлый, нинди формада, жанрда бирү утышлырак бу теманы, ягъни бу идеяны нинди темада ачарга, нинди формада ачарга отышлы. Шуларны уйлап, ул үзенә бер шәкел, бер форма сөйлий. Менә шуңа күрә жанрлар кирәк. Жанр төшенчәсе эченә композиция, сюжет үстерелеше, сюжетларның күләме, образлар системасы һәм, әлбәттә, поэтик чараларның үзенчәлекләре керә. Менә шуларның барысы да шушы үзенчәлекләрне берләштерсәк, һәм шушы үзенчәлекләрдән соң без нинди бер нәтиҗә чыгарсак, без шушы жанрны атаячакбыз инде. Татарда дөнья әдәбиятындагы барлык классик жанрларда бар. Татар әдәбиятында. Ләкин үзенә генә хас, татарның үз прозасына, үз әдәбиятына хас жанрларда бар. Мәсәлән, шул классик әдәбияттагы роман, повесть, хикәя, новелла, эпопея, эссе кебегрәк жанрлар белән, очерк дигән жанрлар белән янәшә, безнең татар әдәбиятыннан таныш шул сәяхәтнамәләр, ел язмалар, насихәтнамәләр, хатирә, мемуарлар, эпистоляр әдәбият, шул халык иҗатыннан килүче әкиятләр, риваятләр һәм легендалар да бар. Булар барысы да безнең татар прозасының матур шундый бер күренешен тәшкил итәләр, байлыгын күрсәтәләр. Инде турыдан-туры хәзер жанрларга тукталабыз. Төп классик жанрларга тукталабыз, чөнки безнең инде бу очракта сезнең беләсез, сез башлап кына бәлки иҗатка килеп керүчеләрдер. Шушы классик жанрларны ныклап белү дә җитә. Беренче юлга. Менә әлбәттә кечерәк жанрлардан башлыйбыз. Нәсер жанры. Аны инде әдәбиятта төрлечә йөртәбез. Әдәби парча, әдәби этюд, эссе дип әйтәбез. Башка төрле исемнәр дә бар. Менә нигездә шушы атамалар белән йөртәбез. Нәсер. Ул нигездә лирик характердагы әсәр, аның билгеләмәсе дә шулайрак яңгырый. Шәшмә, эпик формада хис кичерешләренең үсеш, үзгәрешен күрсәтә торган эпик жанр, проза жанры. Ягъни хис кичерешләренең үзгәрешен, үсешен, аның яки ичке каршылыгын, көрәшен, бәхәсен күрсәтә торган шундый бер жанр. Нигездә нәсердә лироэпика бар. Әлбәттә без нәсерләрдә, парчаларда вакыйга элементларына кулланабыз, диалогларда кулланабыз. Ләкин нигездә ул лирик әсәр. Ләкин әйтүемчә, проза жанрында, ирекле хикәяләүгә корылган жанрда гәүдәләнеш таба. Менә татар әдәбиятында классик мисал итеп, менә нәсергә Гадел Кутыйның Сагыну әсәрен китерәбез, нәсерен. Һәм менә Әмирхан Янекинең Мәк чәчәге дигән әсәрен телгә алабыз. Менә шуларның иң беренче шуларны сезгә укып карарга туры киләчәк. Нәсернең нинди булуын аңлау өчен. Хикәя жанры. Хикәя жанры татардагы иң популяр жанрларның берсе. Чөнки татар прозасы ул хикәя прозасы нигездә. Әлбәттә романнар да, повестьлар да бар, ләкин безнең хикәячеләребез бик данлыклы, танылган һәм дөнья әдәбиятыннан бер дә кайтыш булмаган, ким булмаган зур әдәбият тудырган хикәячеләребез бар. Инде мен Фатих Хөсниләрне әйтеп тормыйм, Габделхай Сабитовлар бит, алар бит чын хикәяче, хикәянең бүтән тәмен, бүтән ямен белә торган язучыларыбыз. Нәрсә ул хикәя? Хикәя ул әлбәттә кече жанр. Аны без әйтеп, башта әйтеп куйык, жанрлар була кече, олы, урта. Хикәя ул кече жанр. Бер яки берничә вакыйганы içine algan, baribir şul vaqtda үзәк вакыйга тирәсенә тупланган bir kahraman геройны, яки ул герой тирәсендәге башка геройларның сифатларын ачуга юнәлдерелгән проза жанры.
Ләкин менә катлаулы итеп әйтсәм дә, аның бик гади генә дә әйтеп була. Бер төп сюжетка корылган, бер төп герой тирәсендә барган, бу геройның ичке хасиятләрен, сыйфатларын ачуга юнәлдерелгән жанр бу, хикәя жанры. Менә шуңа күрә ул ниндидер бер тормыш вакыйгасының бурылыш моментын ала. Һәм язмыш бурылмасы, язмышның менә хакыйкый бер моментын ала. Ягъни кискен бер моментын ала һәм шуны сурәтләп бирә. Хикәянең вакыйгасы шуңа күрә бер генә була. Яки берничә була, ләкин барыбер дә аның төп бурылышы бер язмыш бурылышы инде. Әйтик, менә хикәя янында гына торган тагын бер жанр бар. Ул да булса очерк жанры. Әдәби очерк була. Очерклар бик төрле була. Бар портрет очерки бар, бар тарихи очерк бар, бар юл язма очерки бар. Бик күп алар. Журналистика белән янәшә торган бу жанр. Кайчагында беришетмәкләр, әдәби, публицистик очерклар бар бит. Ләкин әдәби очерк та бар. Шуңа күрә без очеркны әдәби жанрда да карый алабыз бу очракта. Шуңа күрә бер дә уйламагыз, каян килеп керде бу очерк дип. Шын әдәби очеркларда була. Очерк белән хикәя арасындагы аерма шунда гына, хикәядә иҗат ирекләре үштә бара, геройның язмышы ирекләре үштә сурәтләнә һәм үстерелә. Очеркта инде тормыш вакыйгаларына ияреп барыла. Тормыштагы детальләр, тормыштагы вакыйгалар тулысынча диярлек сакланып барыла. Ләкин бар әле шундый гыйбрәтле хикәя бар. Гыйбрәтле притча диләр дуслар аны. Шулай ук вакытта гыйбрәтле кыйсса бар. Мин үзем дә кулланам бу жанрны. Менә ул бастылар минем. Шундый гыйбрәтле кыйсса. Башка менә шайтан кыткысы да шулай ук. Гыйбрәтле, ягъни ул иносказательнырак, менә урысча әйткәндә, ягъни ул ичке мәгънәсе, нидер мифологик, магик мәгънәсе булганрак, гайри табигый рәвештәрәк сурәтләнгән вакыйгалар. Булар инде гыйбрәтле дип әйтелә. Хикәяләрдән әйтергә була, әйтелмәгән васыят Әмирхан Еники. Менә монда язып куйганмын. Фатих Әмирханның кадерле минутлар, Максим Хуҗин, Габдулхай Сабитов, Фаил Шафигуллин, Фатих Хөсни кебек хикәячеләребез бар безнең. Новелла, хикәя янында торучы бик кызыклы жанр. Минем ул яраткан жанрым үземнең. Чөнки нәрсә кызыксындыра мине? Мине кызыксындыра гадәти булмаган вакыйга. Иш әйбер баның, иш сыйфаты бар. Гадәти булмаган вакыйга. Әлбәттә ул кыска жанр, әйтеп тормыйбыз, кыска жанр. Гадәти булмаган вакыйга һәм көтелмәгән битем, көтелмәгән финал, бөтенләй гайри табигый, гайри мантыйкый булган хәтта финал, ләкин барыбер дә ичке накалы белән ул бик логик рәвештә килеп аңлашылырга тиеш. Менә кыска жанр, гайри табигый, бик таныш булмаган вакыйга тормышта һәм көтелмәгән битем, ягъни новеллик битем. Менә бездә инде әлбәттә новелланың иң төп остасы һәм беренче Тукайлар чорында кушап киткән ул инде Шәриф Камал. Шәриф Камалның Уяну, Буранда хикәяләре, ул инде беренче новеллалар. Повесть жанры урта күләмле повесть жанр. Бу очракта инде повестьның төп таләбе ул хроника буенча баручы хикәяләү, бара торган хикәяләү. Хроникаль повесть дип әйтәләр инде аны. Нигездә тарихи этаплар буенча хроника рәвешендә барырга тиеш ул. Төп герой, төп билгеләмәсе булай. Төп герой тормышындагы башка сюжетлар нигездә тормышындагы вакыйгалар тизмәсен сурәтләгән. Ягъни төп герой тирәсендә барган вакыйгалар тизмәсен сурәтләгән. Һәм шушы геройның язмыш гыйбрәтләрен, язмыш үсешен, язмыштагы күргәннәрен сурәтләп бирүче, аның ичке сыйфатларын ачучы һәм аның язмышын ачучы әсәр повесть була. Ягъни повестьтә бер сюжет нигездә, зур сюжет, аның тирәсендә булырга мөмкин вак сюжетларда бер герой, төп герой булырга мөмкин. Геройлар плеядасы да булырга мөмкин. Шуңа да карамастан бер язмыш һәм ул бер генә вакыйга түгел, вакыйгалар тизмәсе. Шушы вакыйгалар тизмәсеннән геройның язмыш финалына барып чыгабыз.
язмыш финалы безне тетрәндерәме, уйландырамы яки җылатамы, көлдерәме, ансы инде язучының талантыннан тора. Безнең шундый чын мәгънәсендә повесть язучылар башка кичер жанрларда да бик эшләмәгән, зур жанрда да күчмәгән язучыларыбыз бар. Аларның берсе әлбәттә Нәбирә Гыймаддинова. Ул инде повестьның остасы. Ул гомере буе менә шушы жанрны эшләде һәм бүгенге татар әдәбиятында повесть бар икән һәм ул әйбәт икән. Без инде Нәбирә Гыймаддиновага баш иргә тиеш булабыз. Роман жанры шулай ук бик әлбәттә үзенчәлекле жанр, классик жанр. Шуңа да карамастан роман жанры бездә татар әдәбиятында ул азрак өйрәнелгән. Аның эпопеялары да бар, башка юнәлешләр дә бар. Ләкин әйтүемчә, әле галимнәр бу жанрны өйрәнүне көтәләр. Өйрәнүгә әле башлап керешмәгәннәр дип әйтәсем килә. Чөнки татарның роман жанры бик үзенчәлекле. Менә мин үзем редактор буларак язга җаганны редакцияләдем Мәхмүд Хәсәновның. Ул инде роман эпопеяга торырлык зур жанрдагы зур форма һәм татарның романы ул дөньяда булмаганча өр-яңа үзенчәлекле жанр. Дөнья әдәбиятында романнар алар 30-40 битле генә хәзер. Иң күп дигәндә 100 битле. Ә безнең романнар бөтен бер җәмгыять катламнарын ачып, тарихи катламнарны ачып, геройны шушы катламның иченә куя беләләр. Менә шуңа күрә мин мәсәлән татар романын дөнья әдәбияты югарылыгында караганда бик зур бәяләр идем. Мәсәлән, Итил суга катырур, Нурихан Фәттахның жанры бар. Мин әйттем инде яшь йөрәкләр, мәсәлән, шул ук Ибраһимовның Чырнаша ул, шул ук Кавнәҗминең язгы җилләре әйтик, шул Чырнаша. Ул бөтен бер формацияны ача. Һәм бәя бирә шушы формацияга. Менә шуңа күрә безнең инде романыбыз бик көчле. Роман эпопея бар әлбәттә. Роман эпопея ул әйтүемчә берничә тарихи чорны ача. Менә мин әйткән язга җаган ул эпопея тибындагы роман. Һәм анда иш геройның, иш персонажының 19-нчы гасырдан башлап 21-нче гасырга кадәрге 90-нчы елларга кадәрге бөтен гасыр этапларын сүрәтләп бирә һәм аларны шәрехләп, аларга бәя биреп чыга. Менә ул бары тик Мәхмүд Галиевнең мөһаҗирләре белән тиңләшә ала. Анда да иш герой, монда да иш герой. Менә шушы геройларның язмышы роман эпопеяга берләштерелә. Әлбәттә, мин әйтүемчә, инде татарның башка жанрлары да бар. Алар турында инде үзегездә укып белә аласыз, төрле сүзлекләрдә, әдәбият сүзлекләрендә, ягъни әдәбият дәресләрендә. Менә шушы классик жанрларны истә калдырыгыз. Роман, повесть, хикәя, новелла, нәсер һәм менә эпопея. Шуңа күрә уңышлар сезгә. Үзегездә шушы мин әйткән жанрларда язып карагыз, сынап карагыз һәм әлбәттә инде әдәбиятка кыю адымнар атлыгыз. Рәхмәт, уңышлар.